Hayırlı irte, Tataristan Devlet Televizyonunun yangalıklar çıkarılışını başlayıp, stüdiyada Anya Gıbadulina bizning bugungi çıkarılışta. Ustalıqqa şekler yok, harbiy xizmatga fizik yoqdan әзірлеклі yigitlar kerak. Tuban Kamada o'rta bilim biri ham yuqori o'quv yurti studentlar arasında respublika ko'lam yarışlar o'zdi. Setmolligi bo'lar, Oqtanish rayoni Enek agrofirmasında mallar için binalar zamanchalaştırıldı. Xo'jalikda tajriba almashuv için kengashma o'tdi. Birinchi bo'lu jengilmi? Biz birga respublika ko'lamida eng yaxshilardan sanalgan bu yoqdoshlik jamg'iyati o'z tubagini qo'yg'irtib yashovchi vatanparvar rayondoshlarin, ovuldoshlarin Qozonga jedi. Шығарылышыбызны хаватырышынан башлайбыз. Бүгін 21 ноябрьдә урыны белән кыска вакытлы карлы яңгыр, буран булуы мөмкин. Көндез һава температурасы 4 градуска кадәр салкын, юлларда бузлавык булуы ихтимал. Сак булыгыз, магнит кыры тотрыксыз булыр дип фаразлана. Аддитив технологиялар тормышыбызның күп кенә аспектларын яхшыртырга һәм илнең технологик суверенитетын тәэмин итүгә зур өлеш кертергә мөмкин. Бу хакта Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов Казанның Башир Рәмиев исемендәге IT паркында лидер форумда белдерде. Бу аддитив технологиялар өлкәсендә соңгы казанышларны, тармакның әйдәп баручы экспертларын һәм инновацияле компаниялар вәкилләрен берләштерүче төп Россия мәйданчыгы. Күргәзмәдә илебезнең яңа HD басма технологиялары шулай ук эшләнмәләр үрнәкләре тәкъдим ителде. Мондай технологиялар атом энергетикасында, космосны үзләштерүдә һәм медицинада кулланыла. Форум бүген дә үз эшен дәвам итә. Владимир Путин Дәүләт Советы Президиумы утырышында хәбәр иткәнчә, Россия хакимияте үзебезнең технологияләрне булдыру һәм гамәлгә кертү өчен шартлар тудырырга тиеш. Шул сәбәптән дәүләт ярдәменең комплекслы системасы һәм бюджеттан тыш акчаларны җәлеп итү ашады. Яңа технологияләрне интенсив үстерергә һәм гамәлгә кертергә, яңа продукция эшләргә, безнең тормышыбызның киләчәк юнәлешләрен булдырырга кирәк. Татарстаннан махсус хәрби операциядә катнашучылар 305 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләү ала. Әлеге сумма 2023 елның 31 августыннан соң контракт төзегән хәрбиләргә бирелә. Указ бу елның 31 декабрына кадәр гамәлдә. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум. Махсус операция зонасында булганда ай сайын 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Түбән Камада физик әзерлек күнекмәләрен, тормыш иминлеге нигезләре буенча белемнәрен күрсәттеләр. Районда урта белем һәм югары уку йорты студентлары арасында республика күләм ярышлар узды. Аны егетләрнең армия сафларына хәрби әзерлеген ныгыту максатыннан оештыралар. Әлеге чара Түбән Камада 3нче ел рәттән үткәрелә. Катнашучылар күрше районнарыннан да киләләр. Йөгерү ярышы. Ул катнашучыдан җитезлек, көч, оешканлык таләп итә. Егетләр финишка беренче булып килергә тырышалар. Ату төгәллек, көч һәм сабырлык таләп итә торган спорт төре. Ярышларда урта белем һәм югары уку йорты студентлары көч сынаша. Катнашучылар күрше районнардан да килгәннәр. Илназ Гаязов Октаныш егете. Булачак солдат ярышларның мөһимлеген аңлый. Бу ярышлар бүтән катнашкан әйберләр алдагыча бик кирәкле булачак инде безгә. Соңыннан соң җиңелрәк була, потому что бүтән йөрне без белеп торабыз. Катнашчы командалар арасында күренеп тора яшьләребезнең, егетләребезнең, кызларыбызның рухи көчләре бик өстен. Барысы да только бүтән көчләрен куячаклар җиңүгә. Ярышлар 4 этапка бүленгән. Шуларның икесе урамда үткәрелә. Киртәләр полосасын узу үзе берничә биремнән тора. Ел сайын Түбән Кама шәһәрендә республика күләм ярышлар уздырабыз. Бүгенге көндә студентлар арасында уздырабыз. Ярышларның төре хәрби спорт төрләре. Бу ярышларны уздыруның максаты булып тора, булачак ир-егетләрне армия сафларына әзерлибез. Турникта тартылу йомгаклау ярышы. Барлык нәтиҗәләр буенча җиңүчеләрне билгелиләр. Беренче урынга Түбән Кама педагогия көллияте студентлары чыга. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Ракыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан.
Парламентның профиль комитеті ағзалары Татарстанда гражданларны патриотик тәрбиелеу турындағы республика закон проектына түзетмелеріне қарады. Республикада сәнәгать паркларын һәм мәйданчыкларын үстерүне гамәлгә ашыру мәсьәләләре буенча да фикер алыштылар. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. 20 ноябрьдә депутатлар Дәүләт Советының 49-нчы утырышына җыела. Көн тәртибендә якынча 15 мәсьәлә карала. Шуларның иң мөһиме республиканың 3 еллык бюджеты. Аны икенче укылышта карарга ниятлиләр. Халык тарафыннан сайланучылар мәҗбүри медицина иминияте территориаль фонды бюджеты һәм кайбер контроль мәсьәләләр турында фикер алышалар. Шулай ук президиумда республиканың экология кодексы мониторингы турында да сөйләделәр. Келесі елга һәм 25-26 елның план чорына 3 еллык бюджет проекты Дәүләт Советы утырышында карауга әзер. Профильле парламент комитетлары төзәтмәләрне раслады. Барлыгы алар 200 тирәсе, күпчелеге республика хөкүмәтеннән. Финанс министры Радик Гайзатуллин аңлатканча, алар нигезендә Казанда федераль акчаларны кайтару зарурлыгына кагылган. Шул рәвешле киләсе ел бюджеты 15 миллиард сумга арткан. Керемнәр һәм чыгымнар буенча 400 миллиард сум тәшкил итә. Комитет рәисе Леонид Якунин фракциялар һәм депутат төркемнәре вәкилләренә республиканың төп финанс документы турында фикер алышканда бердәм эш өчен рәхмәт белдерде. Аларның күп кенә тәкъдимнәре исәпкә алынган. Было найдено решение, часть поправок, которые предъявили, они были вшиты в проект бюджета, и поэтому остальные поправки были сняты до заседания комитета. Парламентарийлар шул исәптән контроль мәсьәләләрендә карады. Мәсәлән, балалар, яшүсмерләр мәктәпләрендә спорт әзерлеген оештыру турында. Шулай ук сүз кайнар су өчен түләүләр исәпләү һәм территориаль иҗтимагый үзидарәнең муниципаль хөкүмәт органнары белән үзара хезмәттәшлеге турында да барды. Торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше һәм эксперт советы комитетының уртак утырышында катнашучылар торак коммуналь хуҗалык өлкәсен цифрлаштыру мәсьәләләре буенча фикер алышты. Игътибар үзәгендә кайнар су белән тәэмин итү өчен түләүләрне исәпләгәндә торак коммуналь хуҗалыгы оешмаларында барлыкка килә торган мәсьәләләр булды. Республикада сәнәгать паркларын һәм мәйданчыкларын үстерүне гамәлгә ашыру мәсьәләләре икътисад, инвестициялар һәм эшкуарлык комитетының күчмә утырышында каралды. Ул Теләче сәнәгать паркы базасында узды. Икътисад, инвестициялар һәм эшкуарлык комитеты рәисе Лотфулла Шафигуллин республиканың сәнәгать парклары эшчәнлеге турында мәгълүмат җиткерде. Аның сүзләренчә, сәнәгать паркларын үстерү, яңа эш урыннары булдыру һәм җитештерү шул исәптән югары технологиялы бизнесны үстерү буенча нәтиҗәле механизм булып тора. Социаль сәясәт комитеты утырышында парламентарийлар балаларның сәламәтлегенә, аларның физик, интеллектуаль, рухи үсешенә зыян китерүне кисәтү чаралары турында, шулай ук халыкка адреслы социаль ярдәм күрсәтү турында республика законнарына үзгәрешләр кертү хакында закон проектларын карады. Аларны федераль кануннарга туры китерәләр. Төп мәсьәлә балалар, яшүсмерләр спорт мәктәпләрендә спорт әзерлеген оештыру. Спорт министры урынбасары Илдар Садриев билгеләп үткәнчә, бүген республикада 162 спорт мәктәбе эшли. Шуларның 13 республика һәм 145 муниципаль мәктәпләр. Аларда 90 меңгә якын бала шөгыльләнә. Мәктәпләрдә 79 спорт төры тәкъдим ителгән. Татарстанда футбол, йөзү һәм хоккей аеруча популяр. Хәл итәсе мәсьәләләр арасында кадрлар проблемасы, шул исәптән авылда тренерлар җитми. Стоит вопрос о местах для проведения учебно-тренировочных мероприятий в общеобразовательных школах, поскольку есть нехватка спортивных залов и ограничение по времени существенно сказывается на подготовке наших юных спортсменов. В основном это проблема для крупных городов: Казань, Набережные Челны, Нижнекамск, Альметьевск. Узган атнада Рөстәм Миңнеханов һәм парламентарийлар Бөтендөнья татар конгрессы Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры белән берлектә Казанда беренче Бөтен Россия туган тел форумы үткәрелде. Ул тәрбия, белем, тел шигаре астында узды. Форумга Россия Федерациясының 30 төбәгеннән һәм Татарстан Республикасының белем оешмаларыннан 800 катнашучы килгән иде. Рөстәм Миңнеханов форумда оештырылган күргәзмә белән танышты. Әлеге чара алдыннан фаида төрле проектлар тәкъдим ителде. Шул исәптән безнең телерадио компанияның туган телебезне саклауга юнәлтелгән эшчәнлеген чагылдырган почмагы да зур кызыксыну уятты. Уңышлы эшләп килүче берничә проектлар арасыннан «Мин әтине өйрәтәм» радиоспектакле яздырылган винил тәлинкәсе Рөстәм Миңнехановның күңеленә аеруча хуш килде. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советы рәисе урынбасары профиль комиссиясе җитәкчесе Марат Әхмәтов һәм вице-премьер Васил Шәйхразиев белән бергә татар теле кабинетларын бизәү макетын карады. Бергә булырга кирәк. Безнең телебез безгә кирәк. Анда кемгәдер кирәк дип уйлыйсы юк. Менә үзебездән башларга кирәк. Гаилә, балалар бакчасы, мәктәп.
Анда оқытушының ролі бик зор. Өзіміздің милләтіміз үшін күш қойып, татар милләтін бүтін дүнияда білірге тиіш. Азнакайда экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте буенча парламент комитеты рәисе урынбасары Тахир Хадиев Азнакай авыл хуҗалыгы хезмәткәрләрен хөрмәтләүдә катнашты. Ул җитештерелә торган авыл хуҗалыгы продукциясе күләме буенча район Татарстанда алдынгы урыннарда тора дип билгеләп үтте. Республика җитәкчелеге һәм парламент исеменнән тармак хезмәткәрләрен, ветераннарны котлады. Тахир Хадиев район башлыгы Марсель Шайдуллин белән бергә призлар, премиялар һәм истәлекле бүләкләр тапшырды. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Республикада эшләүче яшьләр арасында үткәрелгән безнең заман фестивалендә җиңүчеләр исемнәре билгеле булды. Суперфинал Казанда 2 көн дәвамында узды. Анда якынча 1000 кеше Татарстанның төрле предприятиеләре һәм ведомстволары хезмәткәрләре катнашты. Иң яхшылар исеме өчен 19 команда көч сынашты. Номинацияләр берничә иде: хореография, вокал, театр сәнгате. Тапшыруыбызны авыл хуҗалыгы темасы белән дәвам иттерәбез. Авыл сулышын, хуҗалыкларның көнкүрешен күрсәтүче семинар киңәшмәләр дәвам итә. Аның чираттагысы Актаныш районы Әнәк агрофирмасында узды. Эшлекле сөйләшүдә хуҗалык җитәкчеләре, тармак белгечләре катнашты. Әнәк агрофирмасының яңа төзекләндерелгән мал торакларында терлекләр өчен уңайлы шартлар булдырылган, яктылык системасы киләнгән, сау заллары, сөт суыту җайланмалары заманча җиһазландырылган. Семинар киңәшмә хуҗалыктагы уңай үзгәрешләр белән танышудан башланды. Освещение монда күрсәтәсе килде һәм вентиляция системасы. Хуҗалыкта бүгенге көндә 6500 мөгезле эре терлек исәпләнә. Терлекләрдән мул продукция алу өчен малларны сыйфатлы азык белән тукландыру мөһим. Бүгенге көндә синаж базлары да азык белән тулы. Синаж стиласы әзерләй торган техникасы әле күптән дәвренә туктады. Бүтән булган массаны инде хуҗалык барыбер дә базга тутырга тырышты. Иң беренчеләрдән булып киткәннәре безнең кармазаготовкага, иң соңыннан булып туктадылар инде. Агрофирманың 30 000 гектар чәчүлек майданнары бар. Шуның 4 000 гектарында көзге чәчү эшләре башкарылган. Киләсе елда яңа төр культураларны сынап карарга исәпли хуҗалык. Киләсе елга планнар эшләнгәнбезнең ашарма расчетлары, семинар расчетлары, хәзерге вакытта менә гомбагыш, кукуруз, рапс семинарлары артыннан сатып алу буенча эшләр алып барабыз. Инде шул 2нче елга инде арттырабыз дип торабыз майданнарны. 1200-гә җиткерәбез аларны. Хәзерге вакытта хуҗалыкның техника паркы мастерскойында кызу эш кайный. Агрофирма җитәкчесе Фаил Газетдинов белдергәнчә, хуҗалык бүген яңалыкка омтылып эшчәнлеген җәелдерә, ә моның өчен аларның егәрлекләре дә, эшче көчләре дә җитәрлек. Альбина Султанова, Ләлә Зайнуллина, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Татар җыры халыкара фестиваленең 2нче концерты Уфа шәһәрендә узды. Башкортстан башкаласында 8нче тапкыр үткәрелгән музыкаль чарада популяр татар һәм башкорт эстрадасы артистлары тамашачыларга нинди җырлар бүләк иткән? Алдагы язмада шул турыда. Татар җыры фестивале Кобад Башкортстан башкаласында. Өфе тамашачысы бу вакыйганы ел буе көтеп ала. Яшьләр сарае фойесында алмада төшерүрен юк. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, сөю гөлләре. Татар җырындагы беренче адымнарының тарихы белән Гөлназ Асаева да уртаклашты. Мен үзем инде 15ләгән ел сәхнәдә булсам да, мин әле үземнең беренче адымнарымны гына сольны эшләмәтә, ягъни сез дип әйтәсем килә. Шуңа бик бәхетлемен. Татар җыры яшәсен, татар җыры белән бергә булыйк һәм татар җырларын, башкорт җырларын тыңлап үсик. Венгрия Иршат Тухватуллин, Филюс Кахиров йолдызларны биредә санап бетергесез. Фестивальнең алып барышлары бик уңышлы сайланып куелган. Айрат Ильясов белән Рамил Шәрәфиев бәйрәм рөхсәтәде. Күреп торасыз, кара спокинглар махсус фестиваль өчен алдык. Башка бер җиргә кимибез без менә. Без менә татар җырыннан кайтабыз, илеп куябыз. Даже юмыйбыз да. Безнең сценарий авторы Гөлназ Сәфәрова. Татар җыры фестивале беренче мәртәбә 2000 елда Казанда узышын башлап җибәрә. 3 ел узгач халыкара дәрәҗәсенә лаек була.
Мы хотим новые имена показывать. Biz yaş başkaruşlarını dünyaya tanıtırga tileybiz. Bu şirada qatnaşırga tilek bildirüşler yıldan yıl arta. Bu bik sevinçli. Өфедәге 3 сәгатьлек җыр бәйрәме Тулайн фестиваленең уртасыгына әле. Татар җыры фестивале гала концерты 16 декабрь көнне Казан шәһәрендә булыр дип көтелә. Сез дә килми калмагыз. Миләүшә Гыйльфанова, Диана Гайнуллина, Ренат Искужин, Татарстан яңалыклары, Башкортстан. Казаннан Алина Гәрәева матурлык бәйгесендә вице-мисс исеменә лайык булган. Был конкурсның төп темасы экология. Шул уңайдан Алина Гәрәева хайваннарны һәм урманнарны саклау буенча проект яклаган икән. Толырак алдагы язмада. Алина Гәрәева Miss Planet International халыкара матурлык конкурсының вице-мисс исеменә лайык булган. Матурлык бәйгеләрендә мин 17 яшьтән бирле катнашам. Шуларның берсе Казан гүзәле. Алина Гәрәева 2021 елда иң матур фото-сүрәт юнәлешендә җиңү яулаган. Әлеге бәйге тормыш тәҗрибәсен дә баета. Зур сәхнәдә үзеңне сынап карау бик кирәкле дип саныйм. Гомумән, әлеге бәйге үзеңне яратырга, хөрмәт итәргә өйрәтә. Бу бөтен кызлар өчен дә бик мөһим. Алина Гәрәева татар халкының милли киемнәрен бөтен Камбоджага таныткан. Miss Planet International бәйгесе бер атнага якын дәвам итә. Шул арада катнашучылар үзара уртак тел табырга өлгергән. Бәйгенең төп темасы экология. Шул уңайдан катнашучылар агачлар утырткан. Алина Гәрәева хайваннарны һәм урманнарны саклау буенча уңышлы гына проект яклаган. Динә Нишметдинова, Анастасия Аксенова, Вадим Сунцев, Искәндәр Тимәнов, Татарстан яңалыклары. Республика күләмендә иң яхшысы дип танылган бу якташлар җәмгыяте үз төбәген кайгыртып яшәүче ярдәмчел, ватанпәрвәр райондашларын, авылдашларын Казанга җыйды. Якташлар очрашуыннан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Очрашу шатлыгы белән уртаклашу ишек төбенән үк башлана мондый чараларда. Бер яктан сыйныфташың килеп сарыла, икенче яктан авылдашың улда түгел бер артлы күренекле шәхесләр белән күрешкәч, безнең якташ бит дип горурланып куясың. Горурланыр шәхесләре бик күп буалыларның. Кем белән генә очрашсаң да, ниндидер бик кирәкле җан өчен, акыл өчен, аң өчен кирәкле сүзләр сөйләшелә. Туган якларны искә төшерәсең. Туган яклар инде үзегез беләсез. Анда балачак үткән, балачакта иң яхшы, иң батур, иң изге теләкләр шул балачакта туа да, гомер буе үсә һәм туган якка рәхмәт булып җибеш бирә. Менің үшін бұл бик тә мөһим. Мен дә туган, бу миңа хәл бирә, дәрт бирә, менә шундый югары дәрәҗәдә эшләвем, буның да кушылышы бар. Менә бүген әле буадан bir автобус балалар килеп китте, укучылар мәктәпләрдән киләчәктә бездә укырлар мөмкин. Республикада беренчеләрдән булып оешкан җәмгыятьнең эш тәҗрибәсе дистәләгән еллар белән сыналган. Аны бер кичәдә сөйләп бетерү дә мөмкин түгел. Шуңа да башкарылган эшләргә хисап буларак якташларга "Без бит буа җиреннән" дип аталган фильм тәкъдим ителде. Ялгыз түгел кеше бер кайчан да яшәгәндә газиз милләте, якташлары булса, чордашлары, туган җире булса терәге. Буа якташлык җәмгыяте 7 төрле юнәлештә даими эш алып бара һәм аларның барысы да диярлек район хакимияте белән берлектә башкарыла. Хөрмәтле дуслар, кадерле якташлар һәм кунаклар. Буа муниципаль районы башлыгы Ранис Камардинов билгеләп үтүенчә, буа якташлыгы җитди иҗтимагый оешма буларак абруй казанган. Туган якның үсешенә бергәләп омтылуыбызның нәтиҗәсе дә саллы булыр. Ирешелгәннәре дә аз түгел. Шуңа да Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләр шурасы үткәргән конкурста ел сайын диярлек буа якташлык җәмгыяте республика күләмендә иң яхшысы дип бәяләнә. Алар беренчеләрдән булып биткән авылларның урынына хәйкәлләр кую, бу чыннан да безнең менә традицияларны саклап калуда үзеннән бер зур өлеш кертергән вакыйга дип әйтәсе килә бит инде. Буа кешеләренең без буалар дип күкрәк сугып, без булдырабыз дип яшәргә хаклары бар. Буа энциклопедиясын бастырып чыгару үзегенә дә бәһаләп бетергесез хезмәт. Бакый ага урманчының исемен мәңгеләштерү юнәлешендә дә Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов дәрәҗәсендә максатчан эш алып барыла. Буада Бакый урманчы музейын төзүгә 250 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Проекты да әзер. Шулай ук Бакый агага багышланган бер юлы 4 китап нәшр ителгән. Бакый аганың шигырьләр җыентыгы беренче тапкыр басылып чыкты, икенчесе дә тиздән әзерләнеп
бетә. Шушы эшләрне башлап йөрүчеләрнең барысына да рәхмәт хатлары тапшырылды. Буа якташлык җәмгыятенең үз алдында торган күп кырлы бурычлар һәм проблемаларын уңышлы хәл итәргә сәләтле булуы, яшьләрне җәлеп итүе билгеле беренче чиратта аның җитәкчесе Ирек Закировка бәйле. Бер-беребезне белеп, бер-беребез белән аралашып, бер-беребезгә ярдәм итеп яшәргә дип оештырдык. Инде җиллар узгач, бикән төрле юнәлешләрдә районга ярдәм итү, ятимнәргә, мәчетләргә, ширкәтләргә ярдәм итү дигән тарихны kitap bastırı hem başkalar şunday yo'nalishlarda ishlay boshladi. Tajriba yillar davomida yig'ildi. Әлбәттә, бергә эшләгәч, күмәк көч күл күчерә. Чаллы шәһәрендәге якташлар җәмгыяте вәкилләре дә Ирек Закировтан үрнәк алып эшли. Чын күңелдән шатланып киләбез, үзебезнең якташлар белән очрашырга, бу хәлләрен белешеп торырга, үзебездә булган яңалыкларны җиткерәбез үзебезнең туган җиребезгә. Һәм дә бездә ел саен Чаллыда, Чаллы шәһәрендә буа җәмгыятенең кичәләрен үткәрәбез. Игелекле якташ дип аталган буа якташлык җәмгыятенең махсус бүләгенә лаек булучылары да дистәдән артык. Эшли дә белә, эшләүченең кадерен дә белә буалылар. Гималдинов Фердус Саликович за большой личный вклад в развитие татарской литературы. Һәр районның иң зур байлыгы аның халкы. Шуннан да менә без буалар белән бик горурланабыз. Ни өчен? Буаларның менә шушындый мәхәббәте, шушы кичә туган якларына ул елдан ел үсә бара. Моны мин ни өчен әйтәм? Менә карасак буада соңгы елда гына бик күп объектлар, төзешләр матур икән, менә шул ал инде күз алдына китермәгән шундый биналар аякка басты. Якташлык җәмгыяте районның Чуаш милли мәдәни үзәге белән дә уртак эшчәнлек алып бара. Нинди генә чара оештырсак та, буа якташлык җәмгыяте ярдәм итә. Якташыбыз Иван Яковлевның тууына 175 ел тулу уңайыннан юбилей чарасы үткәрдек. Тиздән аңа багышланган һәйкәл ачабыз. Бәйрәм концертында буа җирендә туып үсеп танылу алган артистлар да үзешчән сәнгать әһелләре дә чыгыш ясады. Туган ягым, минем буа ягы, табигатының гүзәл пышмагы. Күңел шатлана, аяклар үзеннән үзе бийде, якташлар очрашуына килүчеләр. Мен үзем буа районы Eski Çeçeleği'nde туганмын. Бүгенде Казанда яшим инде. Аллага шөкер. Barda ev barda yaxşı deyip etirgede olan balalarım üstü, anaklarım üstü. Şöyle de bana kalmıyor, benim de kilidi bütün şunu halleri hadi. Bir sağınıp bildik. Mene indi bir gel görüşüp durmuşsun. Yigirip avulga koytasın, yigiresin de tağın Kazan'a gidip barasın. Eminde indi mene yaktaşlarını gördük. Mene şunun kadar yakat, şunun kadar küngelli. Mene her bir bu rayonunda yaşayışı yaktaşlarıma, milletteşlerime, jitekçilerge Allah rahmetini aytım. Mene bunday çırasılar bulsun idi o. Bir kuruş yüzü kalkanlar bir. Якташлык җәмгыяте эшчәнлегенең яңа юнәлешләрен билгеләү максатында гына түгел, читтә яшәүче якташларны күрештерү, аларның туган якны сагыну, җирсү хисләрен басу җәһәтеннән дә гаять әһәмиятле мондый очрашулар. Күмәк аралашу үзе бер тарих. Якташлар очрашуы кичәсенең исеме дә җисеме кебек, бер күрешү үзе бер гомер дип аталган иде. Бер күрешү, бер күрешү, бер күрешү, бер гомер. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Тапшыруны алып баручы Эльза Әхмәтҗанова безнең белән элемтәдә. Эльза, хәерле көн. Бүген безне ниләр көтә? Хәерле көн, Ания, исәнмесез? Бүген без студиябызга кунакка сәнгать театр белгече Луара Шакирҗанны көтәбез. Аның белән бергәләп Галиәскәр Камал театр сәхнәсендә хезмәт иткән Асия Харисова һәм Идрис Мәсгутовны искә алырбыз. Рәхмәт, Эльза, көтеп калабыз. Бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.